Әнкарада көндүзгө сагат 2. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 4 феврале шәршәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3A һәм Түрксат 4A иярченнәре белән 3w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия ил башы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм Сауд Гарәбстаны тәхет принцы Мөхәммәд бин Сәлман Риядта стратегик яңадан башлангыч ясап, энергетика һәм саклану өлкәләрендә бурылыш ноктасы булган килешүләр имзалады. 2 миллиард долларлык төп килешү Сауд фирмаларының Төркиядә 5000 мегаватт яңартыла торган энергия эшләп чыгаруын һәм 2 миллионнан артык өйгә электр куәте бирүен күздә тота. Лидерлар энергетика мәсьәләләреннән тыш Сүриядәге яңадан торгызу һәм Газадагы гуманитар хәрәкәтне дә кертеп, төбәк кризислары буенча координация тәэмин итте. Израильнең геноцид сыйфатындагы сугышы төбәк тынычлыгын тормар иткәндә, ике илдә региональ киеренкелекне киметү һәм озын мөддәтле инвестицияләр мәсьәләсендә тыгызрак хезмәттәшлек итәргә сүз бирде. АКШ илчесе Стив Уитков Иран мәсьәләсен һәм АКШ башы Дональд Трампның Газада утны туктату планының икенче этабын карау өчен Кудустә Нетаньяху белән очрашты. Израильнең иминлек вәкаләтләре дә илнең хәрби позициясен Вашингтонның дипломатик тырышлыклары белән координацияләү өчен сөйләшүләрдә катнашты. Соңгы вакытта шактый дәүләт Тәһран белән Вашингтон арасындагы киеренкелекне киметү өчен арадашчылык итү тәкъдиме ясый. АКШ башы Дональд Трамп иленең Иран белән сөйләшүләр алып баруын раслады, әмма бу хакта нечкәлекләрне җиткермәде. Трамп бу белдерүне Америка очкышының Авраам Линкольн авиаташучы корабы янәшәсендә Иранның кешесез һава аппаратын бәреп төшерүеннән соң ясады. Израиль Трампның вәкиле Стив Уитков белән координация тәэмин иткәндә, Иран илбашы Мәсүд Пезешкиян гадел һәм риясыз сөйләшүләргә әзер булуын белдерде. Тәһран берлешкә нокта кую һәм Трампның Газада утны туктату планын тормышка ашыру максатыннан дипломатик очрашулар үткәреләче урынның аман булуын сорады. Колумбия илбашы Густаво Петро Дональд Трамп белән Ак йортта үткәргән якынча 2 сәгатьлек очрашуны конструктив дип атады, әмма АКШның гаиләсенә каршы керткән санкцияләрен Фәләстинне яклаучы позициясенә каршы сәяси үч алу булуын алга сөрде. Вашингтон моның сәбәбе буларак наркотик белән сәүдә итүне күрсәтсә дә, Петро бу санкцияләрнең БМОда ясаган чыгышыннан соң кертелүен белдерде. Ул анда Израильнең Газадагы сугышын геноцид дип атады һәм Трампны бу җинаятьнең эшнәсе дип санавын әйтте. Моннан алда Израильнең оккупациясенә нокта кую өчен халыкара хәрби коалиция төзергә чакырган Петро санкцияләрне һәм АКШ визасының гамәлдән чыгарылуына китергән нәрсәнең наркотиклар түгел, Израиль мәсьәләсендәге катгый позициясе булуын белдерде. Украина, Русия һәм Америка Кушма Штатларының делегацияләре 4 елга сузылган сугышны туктату турындагы катлаулы сөйләшүләрне алга җибәрү максаты белән бүген Абу-Дабида очраша. Яклар арасында моңа кадәр узган берничә дипломатик очрашуда килешүгә ирешә алмадылар. Сөйләшүләргә әзерлек барышында Русия дрон һәм ракеталар белән Украинаның энергия челтәрләренә һөҗүм итте. Шул рәвешле кыш айларында кешеләрне электр һәм җылыту системаларыннан мәхрүм калдырды. Бу хәл Берләшкән Гарәп Әмирлекләре башкаласы очрашу барышында көтелгән алгарышларны тоткарлау куркынычын тудырды. Украина дәүләт башлыгы Володимир Зеленский сишәмбе көнне һәрбер һөҗүм Мәскәү җитәкчелегендәге тотышның үзгәрмәвен раслый. Алар сугышырга һәм Украинаны юк итәргә тели, дипломатиягә җитди карамый. Сөйләшү төркемебезнең эше моңа карап җайланачак дип белдерде. Асыл шишелә алынмаучы проблема исә Украина көнчыгышындагы җирләренең киләчәге. Мәскәү җитәкчелеге килешүнең беренче шарты буларак киң
табигый ресурсларга ия, ныгытылган шәһәрләрне дә үз эченә алучы Донбассның зур өлешеннән Киевның үз гаскәриләрен чыгаруын таләп итә. Шул ук вакытта һөҗүмдә кулга төшерелгән җирләрнең Русиянеке икәнлеген халыкара мәйданда тануны сорый. Киев җитәкчелеге конфликтның хәзерге фронт сызыгы буенча бетерелүе кирәклеген белдереп, бер яклы чигенүне кире кага. Күршесенең якынча 20% җирен яулаган Русия сөйләшүләр уңышсыз тәмамланса, Донецк төбәгенең калган өлешендә алу белән янады. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Пакыстанның Бәлүчистан провинциясендә шимбә көненнән бирле террорчылар тарафыннан координацияле рәвештә оештырылган һөҗүмнәрдә 250-дән артык кеше һәлак булган. Хөкүмәт көчләре һөҗүмчеләрне эзәрлекли, бәрелешләр дәвам итә. Пакыстан иминлек көчләре Әфганстан белән Иран белән чиктәш булган минераль чыганакларга бай бу провинциядә иминлек көчләренә, чит ил ватандашларына һәм җирле булмаган пакыстанлыларга каршы еш кына кораллы һөҗүмнәр ясаган Бәлүч фитнәсе белән көрәшә. Әлеге сепаратист төркемдәгеләр үзләрен Азатлык армиясе дип атый. Югары дәрәҗәле бер вакыйгалы АФПга ясаган белдерүендә террорчылыкка каршы көрәш операцияләрендә 197 террорчы үтерелде диде. Ул Бәлүчистандагы координацияләнгән һөҗүмнәрдә тыныч халыктан ким дигәндә 36 кеше һәм 22 иминлек хезмәткәре үтерелүен дә өстәде. Узган атна ахырында сугышчыларның банкларга, төрмәләргә, полиция бүлекләренә һәм хәрби корылмаларга һөҗүмнәреннән соң кайбер төбәкләрдә бәрелешләр әле дә дәвам итә. Сүрия илбашы Әхмәт Әш-Шара милли килешү юлында тарихи адым ясап, Димәшкта Көрдләрнең милли шурасы вәкилләрен кабул итте. Халык сараенда узган әһәмиятле сөйләшүләр 1962 елгы халык исәбен алу кануннарын гамәлдән чыгарып, Көрд чыгышлы булган сүриялеләргә ватандашлык хокукы бирүче карарга тукталды. Көрд делегациясе бу карарны мәдәни мирасны саклау өчен мөһим адым дип атады. Хөкүмәт тулы конституцион тигезлек вәгъдә итсә дә, Израильнең Сүрия аскармасына һава һөҗүмнәрендә иттерүе һәм тотрыклылык урнаштыруны кыенлаштыруы сәбәпле төбәктә киеренкелек саклана. Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы Нуман Куртулмуш Сүриянең җир бөтенлеге һәм милли мөстәкыйльлегенең бик мөһим, алыштыргысыз булуын белдерде. Ул барлык катламнарны кулашлаган система, гадел вәкиллек һәм демократик Сүриянең төбәкнең гарантиясе булачагын әйтте. Нуман Куртулмуш бер генә шәхесне, ышануны яки идеологияне читкә куймыйча һәр Сүрия ватандашының сәяси системада хөрмәтле һәм ышанычлы урын алырга тиешлегенә басым ясап, таркалулар һәм бүлгәләнүләрне беркемгә дә тынычлык китермәвен искәртте. Мөхаҗирләрне утырткан тиз йөрешле көймә белән Греция яр буе сакчыларының патруль карабы бәрелеше нәтиҗәсендә ким дигәндә 14 кеше һәлак булган. ЭРТ хәбәренә караганда, вакыйга сишәмбе кичендә Ксиос Сагыз утравының Мирсениди пляжы янында булган. Бәрелешүдән соң коткару төркемнәре диңгездән 14 кешенең үле гәүдәсен чыгарган, араларында 7 бала һәм 2 авырлы хатын-кызда булган яраланган мөхаҗирләр дәвалау өчен хастаханәләргә озатылган. Бавыр йыртылуы, үпкә изелүе, талак йыртылуы һәм баш мие травмасы кебек авыр җәрәхәтләр алган 4 мөхаҗирның хәле авыр булуы җиткерелә. Австралия ярларында диңгезгә агып киткән гаиләсен коткару өчен берничә сәгать буе йөзгән 13 яшьлек малай әнисе, инесе һәм сеңлесенең гомерен коткарды. Диңгез буена ял итәргә килгән гаилә төшке сәгатьләрдә кунакханәләреннән арендаланган каноэ һәм серф такталары белән диңгезгә чыга, әмма океандагы су агымы һәм җил аларны ачык диңгезгә таба агызып китә. Полиция белдерүенчә, Остин Appleby, әлеге малайның исеме шундый, әнисе Джоанна, 12 яшьлек инесе бу һәм 8 яшьлек сеңлесе Грейсны коткарырга ярдәм чакыру өчен ярга кадәр 4 километр буе йөзгән. Ул башта су ала башлаган резин көймә белән ярдәм эзләргә чыгуын әйтә. Соңрак көймәне ташлап калдыра һәм йөзүен әкренәйткәне өчен коткару жилетын да салып ата. Бала якынча 4 сәгать буе дулкынлы диңгездә ярга таба йөзгәндә яхшы нәрсәләр турында уйларга тырышуын сөйли. Дулкыннар бик зур һәм өстендә коткару жилеты юк иде. Туктаусыз үз-үземә иштән йөзүеңне дәвам ит дидем. Ахыр чиктә ярга килеп җиттем һәм кумга аяк баскач хәлсезлектән егылдым, дип искә ала Остин.
Полиция эзләү коткару бралагының әнисе һәм 2 баланы сәгать кичке 9 яртыда коткару жилетлары кигән һәм серф тактасына тотынган хәлдә табуын белдерде. Алар ярдан 14 километр ераклыкта була, суда 10 сәгатькә якын вакыт үткәргәннәр. Джоанна Апплби шәмбе көнне журналистларга ясаган белдерүендә 3 баласын ялгыз калдыра алмавы өчен иң өлкән улы Остинны ярдәм чакырырга җибәрүен әйтте. Гомеремдә бирергә мәҗбүр булган иң авыр карарларның берсе Остинга ярга барып җитәргә тырыш һәм ярдәм чакыр. Бу хәл бик тиз җитәләшергә мөмкин дию иде диде. Джоанна улының ярга барып җитәчәгенә ышануын, әмма кояш байып, ярдәм килмәгәч, шөбһәләнә башлавын сөйләде. Гаиләнең 4 әгъзасы да медицина тикшеренүен узды, әмма берсенең дә хастаханәдә дәвалануга ихтыяҗы булмавы ачыкланды. Бу соңгы хәбәрләр иде. Türkiye'nin milli sportçuları. Саумысыз мақтарам таңышар. Бүгін біз 25 яшындагына болуына карамастан, дөнья спорты тарихына үз исемен алтын хәрефләр белән язып калдырган йолдыз, сәләтле укчы турында сүз алып барабыз. Ул Төркиянең җәядән ату тарихындагы иң яшь олимпия чемпионы, дөнья чемпионы һәм Авропа чемпионы легендар Мете Газос белән танышыгыз. Барысы да 1999 елның 8 июнендә Истанбулда башланды. Мәтә җәйдән ату белән дә кызыксынмый. Ул бөтен гомерен шушы спорт төренә багышлаган гаиләдә туган. Аның әтисе элекеге милли укчы Метин Газос, әнисе Истанбул ук ату клубы башлыгы Мирал Газос. Хәтта дөнья чемпионатында 2нче урын алган Мелиса исемле сеңлесе дә бар. Ләкин Мәтәннең юлы җәя һәм ук белән генә шикләнмәгән. Аның әтисе Мәтин бей улын яшь дахи итеп тәрбияләү өчен бик махсус һәм фәнни стратегия кулланган. Кечкенә Мәтән җәйдән атуда югары нокталарга ирешү өчен күнекмәләр генә ясамый. Җилкәләрен ныгыту өчен 8 яшенә кадәр профессиональ йөзү дәресләрендә ала. Ул координация һәм мәйданда күрү сәләте өчен баскетбол уйный. Карау һәм чынлап күрү арасындагы нечкә чикне аңласын өчен рәсем дәресләренә җибәрелә. Ул пианинода уйный, чөнки пианино баш миянең 2 өлешендә бер үк вакытта активлаштырырга ярдәм итә һәм кул-күз координациясын камиллаштыра. Шахмат аша ул стратегик фикерләргә өйрәнде. Хор аша күп кеше алдында үз хисләрен тоярга өйрәнде. Хәтта бүгендә Мәтә әйтүенчә, әтисе аңа җәйдән атуга мәхәббәтне уен кебек тәрбияләгән. Аны бер кашан да мәҗбүр итмәгән. Аның нибары 3 яшендә күргән мәшһүр хыялы: "Әти, мин олимпиадага барам. Мин алтын медаль яулыйм. Син мине анда күзәтерсең." Баланың гади хыялы гына түгел, дахинең киләчәк планы иде. Мәтәнең һөнәри юлы рәсми рәвештә 2010 елда, аңа 11 яшь булганда башланды. Нибары 3 ел эчендә, ягъни 14 яшендә, ул халыкара аренага чыкты. 2016 елгы Рио олимпиадасына барганда ул Төркия вәкиллегенең иң яшь спортчысы иде. Аңа нибары 17 яшь иде. Риода тәҗрибәсезлеге аркасында ярыштан чыгарылган көнне дөнья аны бары тик дустана, күзлек кигән егет буларак кына белә иде. Ләкин шул көнне ул социаль челтәрләрдә тарихка кирип калачак мәшһүр белдерү ясады. Рио 2016дан соң мин үземә сүз бирдем. Мин Токиода узачак киләсе олимпиадада чемпион булачакмын. Бу белдерү 5 еллык авыр хезмәтнең башлангычы булды.
2017 һәм 2019 еллар арасында мәтә катнашкан һәр ярышта медальләр яулады. Ул дөньядагы беренче номерлы укчыларны берәмтекләп җиңде һәм 19 яшында Бөтен дөнья укчылар федерациясе тарафыннан елның иң яхшы ир-ат укчысы дип табылды. Хәзер ул бөтен дөнья курка торган көндәшкә әйләнде. Һәм ниһаять бу тарихи көн килеп җитте. 2021 елның 31 июле Токио. 5 ел элек биргән вәгъдәсен үтәргә вакыт җитте. Финалда ул Италия көндәше тәҗрибәле Мауро Ниспори белән очрашты. Дулкынлану иң югары ноктасында иде. Мәтә шушы үзенчәлекле хәрәкәтен ясап, җәясен сузгач, бөтен Төркия сулышын тотты. Ул соңгы укны атканда максатка нәкъ 10 очко иде. Ул Төркиянең җәя ату Олимпия алтын медален муенына асып, 22 яшында вәгъдәсен үтәү горурлыгын кичерде. Мәтә газосны үзенчәлекле кылган нәрсә, аның сәләте генә түгел, көндәшләрен психологик яктан җимергән мәшһүр елмаюы иде. Reuters агентлыгына биргән интервьюсында ул булай диде: Күз алдыгызга китерегез, сез Олимпия финалында, сез җәягезне тартасыз, каршыгыздагы егет колагыннан колагына кадәр елмая. Мин бу медальнең 80%-ын шушы елмаюга бурычлы. Бу дахинең, генийның акылы иде. Хәтта иң киренке мизгелләрдә дә шат булып кала алу сәләте. Нечкә, күзлекле, бераз тотлыгып кына тора. Ләкин ул укны кулына алганда иң бәхетле булган урында. Бу минем тормышымдагы иң бәхетле урыным. Анда мин үземне ышанычта хис итәм, ди ул. Бу казаныш спорт дөньясына түгел, әдәбият дөньясында тетрәндерде, дулкынландырды. 2021 елның сентябрьдә дөнья күләм танылган язучы Пауло Коэльо, алхимик китабы авторы, Твиттерда булай дип игълан итте: Мәтә газос. Беренче тапкыр мин кемгәдер китап багышлыйм. Ук ату Вундеркинды. Ул үзенең укчы китабын Мәтә газоска багышлады. 300 миллионнан артык китап саткан автор китабын төрек укчысына багышлый. Бу Мәтәнең глобаль йогынтысының дәлиле иде. Ләкин Мәтә туктап калмады. Токиодан соң 2023 елда Берлинда дөнья чемпионы, 2024 елда исә Европа чемпионы булды. Бу рәвешле бер юлы Олимпиада, дөнья һәм Европа чемпионы дәрәҗәсенә ябылган бердән-бер укчы буларак исемен алтын хәрефләр белән яздырды. 2024 елгы Париж Олимпия уеннарында исә ул үз командасы белән бергә бронза медаль яулап, җәядән атуда беренче такым медален Төркиягә китерде. Менә Мәтә стримингны туктаткач ничек буласың? Ул анименең зур фанаты, бер утыруда 20 серия карый ала торган яшь егет. Ул гади 25 яшьлек видео уеннар сөючегә охшаган. Ләкин җәясен алгач, ул терминаторга әйләнә. Ул көненә 600 ук атып, йөрәк тибешен күзәтеп һәм көн сайын сәгатьләр буе күнегүләр ясап моңа иреште. Моннан тыш ул спортчы гына түгел, киң күңелле кеше. 2023 елда Токиода булган 7 туры вакытында алтын медальгә лаек булган шул тарихи тапшыруны аукционда саткан һәм андан кергән акчаны 7 төрәүдән зыян күргән балаларының белеменә биргән сизгер, шәфкатьле каһарман. Хөрмәтле тыңлаучылар, Мәтә газосының хикәясе безгә шуны өйрәтә. Уңыш очраклылык түгел. Уңыш ул фортепиано дәресләрендәге координация, сәнгать дәресендәге игътибар, шахматтагы стратегия һәм иң мөһиме 17 яшында бирелгән вәгъдәне 22 яшында үтәү тәвәккәллеге. Бүген 25 яшында булган Мәтә газос алдыбыздагы тагын 7-8 Олимпиадада катнашуны максат итеп куя. Моннан ары
Аның өчен максат бары тик җиңү генә түгел, тарих язу, тарихка кирип калу. Бүген мин бу планетадагы иң яхшы укчы, иртәгә дә шулай булачакмын дип әйтүче шушы яшь дахины күзәтергә дәвам итәчәкбез. Сез дә тормышыгыздагы авырлыкларга, кыйнлыкларга түземлек белән каршы торырга, максатларыгызга игътибар итәргә һәм ничек тә булмасын, елмаюдан туктамаска тырышыгыз. Нәкъ төрек чемпионы Мете Газоз кебек. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Спорт белән шөгыльләнегез һәм сөю мәхәббәттән аерылмагыз. Төркиянең милли спортчылары. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесе телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 кГц эшлегендә. Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән www.trtdinne.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән www.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шәһир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.